Жылы кайнар су вообще көргенебиз жок. Менен казда жылы тамин суна шунда гана кулларны битлерне жуабыз. Осыя Насибуллина бу йортның икенче катында торамында кой вакыт су менеп җитмиди ул. Еш кына станциядә аварияларда була. Су краннан аз гына акса да басымы юк. Гомер буе шушы проблема бездә. Вот, шулай суга. Өченче көн су гомумән беткән. Киндерледәге тимер юлчылар бистәсендәге халык инде 30 елдан артык шулай җәфалана. Моннан тыш су эчәргә дә яраксыз. Экспертиза ясадылар. Белгечләр аны техник су дигән нәтиҗә чыгарды дип бердә яшәүчеләр. Эчә торган суга монда яшәүче халык менә монда якында гына урнашкан кыйга килә. Без дә хәзер бу суны алып карыйбыз әле. Суны алуын алдык. Ләкин аның сыйфаты шулай ук бик үк яхшы түгел икәне күренеп тора. Олып койтуы да уңайсыз. Чиләкләр су савытлары белән тимер юлны чыгалар. Станционныйда яшәүчеләрнең күбесе өлкәннәр. Өйгә килгән техник су өчен алар түләми. Чөнки су челтәрләре беркем карамагында да түгел. Аны үз балансына алырга җыенучы да юк. Су булса, тиешле акчасын да түләр идек ди станционныйда яшәүчеләр. Безгә счетчик куйсыннар, и без суга түләргә ясасыннар, чтобы безне обслуживать итсеннәр, и, пожалуйста. 30 жыл страдаем, 30 жыл. Причина это из-за ржавой воды. Күгәрек су килә бит, сыйфатсыз, колонка янын карагыз. Безнең су җылыта торган газ казаннары, унитазлар һаман сайын тыгыла. Бу су челтәрләре бернинди оешма карамагында да түгел. Я за эту воду платить буду. Әгәр дә су минем фатирыма кадәр килеп җитсә, тынычланып душта юын алсам, мин аның өчен түләргә әзер. Ә хәзер бит без чиләктә су җылытып чүмештән кыйнабыз. Ләкин йортның беренче катында яшәүчеләр башка фикердә булып чыкты. Кто прочищает, у них вода нормальная. Мы за воду не платим, у нас доказано, что вода техническая. Олар икенче каттагыларның үзләрен гаепли. Раз в год обязательно мы все промываем свою систему. Эти люди не промывают, у них засоряет. Күршеләр инде ничә ел тыныш алмый. Кемнедер бушлай килгән техник су канәгатьләндерә. Икенчеләре исә насослар йортларны су белән тәэмин итү системасы иске булганлыктан интегәбез ди. Бу проблема турында Биектауның Красносельский авыл җирлеге башкарма комитетында беләләр. Проблеманы чишү буенча эшне берничә ел алып барабыз. Чиста су федераль программасы ярдәмендә Березовка һәм Кинтери бистәләрендә яңа турбалар сузылган диделәр. Ләкин җир астыннан чыгарылган суның сыйфаты нормага туры килми икән. Ике скважина уже бүрелтелгән. Берсе 130 метрда тукталып калынды. Берсе 80 метрда. Менә специалистлар эшләделәр и бүгенге көндә без яңадан көтәбез бүлешекләрне дип әйтик. Алар уже менә шушы алар бүриткәннең дальше төшерергә тиешләр. Инде 5 декабрь көнне белгечләр 140 метр тирәнлектән суны тикшерәчәк. Мондый изләнүләр зур чыгымнар да таләп итә диделәр авыл җирлегендә. Татарстан президенты өстәмә рәвештә 10 миллион сум акча бүлеп бирде. Барлыгы проект 40 миллион сумга төшәчәк дип аңлаттылар безгә. Димәк, Киндерле бистәсе халкына чиста су чыкканны әлегә көтәсе генә кала. Динә Исамдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.